Изге Рамазан айы ул барлык дин тотучылар өчен яхшы һәм кабатланмас мөмкинлекләр айы. Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аның турында булай дигән: Әгәр дә кешеләр Рамазан аенда нәрсә бар икәнлеген белсәләр, ел буе Рамазан айы булуын теләрләр иде. Әмма бу айда башка кичләр белән чагыштырып булмаслык гадәти булмаган кич бар. Кадер киче. Рамазанның соңгы 10 киченең берсе. 1000 айдан да хәерлерәк булган бу кич Пәйгамбәребез өммәтенә иңдерелгән. Аллаһ Тәгалә аңардан разый булсын. Әнәс ибн Малик радиллаһу анһу тапшырганча, Рамазан җиткәч Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Чыннан да, бу изге ай килде. Анда 1000 киштән дә хәерлерәк бер кич бар. Бу киштән мәхрум булган кеше аның бөтен бәхетеннән мәхрум калачак, һәм аның бәхетеннән мәхрум ителгән башка бер кем дә мәхрум булмаячак. Бу кичнең бөеклеге турында Аллаһ Тәгалә Коръән аятләрендә булай дигән: Һич шиксез, без аны мәңгелек мугъҗиза булган Коръән Кәримне Кадер кичәсендә иңдердек. Кадер кичәсенең нинди икәнен син каян белә аласың? Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк. Ул кичәдә Раббаларының рөхсәте белән фәрештәләр һәм Җабраил галәйһиссәлам һәр төрле эш өчен иңәләр. Әл-Кадр сүрәсе 1-4 аятлар. Бу кичне кылынган һәр игелек намаз булсынмы, Аллаһ Тәгаләдән ярлыкау сорау яки башка теләсә нинди гамәлме, ягъни ушбу кичтә кылынган гыйбадәт 1000 айлык гыйбадәтнең әҗереннән дә артыграк булуын аңлата. Әгәр дә бу санны елларга күчерсәк, 83 ел килеп чыгар, ягъни кеше гомере. Хәзер үзегезгә җавап бирегез. Сез Аллаһ Тәгаләнең изге бүләгеннән баш тартырга әзерме?